Бейік тауның башларында ұшып йөрі күбәләк. Интернеттен Wi-Fi булса бар дөньябыз түгәрәк. Кәкре кайын кәүсәсендә тук-тук килә тукыран. Бармакларым кәкерәйтеп WhatsApp шуқып утырам. Агыйделдә карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Агыйделдә карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Безнең урам уртасында үсеп утыра кайын. Үксеп ник елыйсың, өзелдеме Wi-Fi'ың? Татарча кая барасың, урысча куда пойдешь? Өйдә интернет югалса, пожалуй, с ума сойдешь. Агыйделдә карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Агыйделдә карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Әнне килә автомобиль ишеге мазут кына. Күрешкәштә сөйләшербез SMS язып кына. Агыйделдең аръягында сукыр марҗа сөт сата. Бишектәге балалар да телефон тотып ята. Агыйделдә карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Агыйделдә карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Агыйделдән агып килә ике кисәк колбаса. Көннәр буен эшләр идек, телефоннар булмаса. Иртә торып тышка чыксам, сандугачлар усакта. 1 минутка кергән идем, көнем узды WhatsApp'та. Агыйделдә карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Агыйделдә карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап.